исәнмесез, кадерле дусларым, туганнарыбыз. Мин Талгатның, Каюмов Талгатның әнисе булам инде. Менә без улым белән, әлхәмдүлиллаһи шөкер, аягына басты, малаем йөри башлады. Бик зур рәхмәтебезне әйтәсебез килә, ана буларак та. Менә бәйрәм аллары, яңа елларыбыз җитә инде. Бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Сезгә исәнлек, саулык, бала хәсрәте бирмәсен берегезгә дә Ходаем. Анадан да авыр нәрсә юк икән ул. Дип әйтим мин тагын. Барыгыз да исән сау булыгыз. Менә без больница жыл ярым ятып ровны. Мондый менә результатка килә алмаганда булыр. Минем малаем аякка да баса алмаган булыр. Сезнең ярдәмегез белән, сезнең поддержкагыз белән, шуның хәтле бик күп кеше безнең соравыбызга чыгып, ярдәм итеп, поддержка бик күп. Менә әлегә хәтле сорап, хәлен сорап, белешеп торалар. Бик зур рәхмәт менә шул поддержкагыз өчен. Бөтен күңелемнән менә авырмагыз, семья тынычлыгы, бәхетле булыгыз. Менә минем җанымда менә улыкаем утыра, менә ул да бер-ике сүз әйтеп алам диде. Кунакка килегез, менә бәйрәмнәр көтеп калабыз. Бик зур рәхмәт. Алла рәхмәт җавсы менә. Әйдә улым. Сезгә бөтенегезгә бик зур рәхмәт әйтәм. Терелдем, әкренләп хәзер җырым, маташам, Аллага шөкер. Сезгә булышкан хәлләрегез мәңге белән кайтсын. Авырмагыз, балаларыгыз исән сау булсын. Теләчәк яңа еллар белән сезне рәхмәт бик зур сезгә. Амин.